Кияүгә чыгып, берсе артыннан берсе китеп тә барганнар. Менә 1 ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә, әниләре авырып киткән. Күрше урманда тиен дусты бар икән. Шуны дәшеп әйткән. Тиен дустым, бар сана, кызларыма әйтсәнә, хәлләремне белергә килсеннәрче. Тиен шунда ук чыгып чапкан. Мәңгегә аерылма. Тиеннең шулай дип әйтүе булган. Олы кыз егылган да шунда ук гөберләп бакага әверелгән. Кайгылы хәбәрне ишеткәндә, җеп эрли икән. Тиенгә әйткән. Хай, әнием янына хәзер үк чыгып йөгерер идем дә бит. Менә ярминкәгә җеп эрләп өлгертәсем бар иде шул. Тиен бик ачуланган да әйткән. Алайса, син гомерең буе җеп эрләп кенә тор. Уртанчы кыз шунда ук үрмәкүчкә әверелгән. Аларга куаныч та, юаныч та бул. Кешеләр дә сине сөярләр, синең яхшылыкларыңны мәңге онытмаслар. Дигән. Кече кыз чыннан да бик рәхәт гомер кичергән. Халык аны бик яраткан.